Исәнмесез, кадерле дуслар. Сезнең белән бүген сөйләшеп китәбез сайлаулар турында. Сезне сәламли Мустафина Фәйрүзә Васимовна, Татарстан Республикасыннан. Әйдәгез сөйләшеп китик сайлаулар турында. Бик каты сөйләшүләр бара. Сайлауга барыргамы, бармаскамы, нәрсә эшләргә дип язалар, почтага да язалар, телефоннан да шалтыраталар. Дусларым, сайлауга бармау бу бәләдән чыгу юлы түгел. Шуңа күрә сайлауларга барырга кирәк дип саныйм. Үзенең тәртибе бар, аның турында сөйләп китәм. Бу сайлаулар турында инде Татьяна Александровна белән бик күп иттереп сөйләдек инде. Бу сайлаулар ялган сайлаулар. Бу сайлауның гел кирәге юк иде. Бу сайлауларны тиз генә оештырырга уйладылар, чөнки Россия Федерациясе управляющий идара итә торган чит илдән идара итә торган компания буларак 17 елда 31 декабрьдә 17 елның ябылды. Үзенең эшчәнлеген туктатты. Безнең СССР финанслары белән идара иттеләр алар 28 ел дәвамында. Менә шуңа күрә бүген көндә аларның бер ниндидәген ниләре юк. Сайлаулар үткәрергә хокуклары юк аларның сайлау үткәрергә. Менә шуңа күрә безне алдап, безнең нилебездә алдап сайлаулар дигән булып, менә шундый референдум ясамакчы булалар. Бу референдум нәрсәгә кирәк? Бу союздаш дәүләт ясамакчы булалар булар. Россия Федерациясын икенче төрле исемгә үзгәртеп, Союзный республика дип атамакчы булалар. Белоруссия белән килешеп, дәүләт ясамакчы булалар алдап. Менә шушы халыкны талауны дәвам итәр өчен дәүләт дигән статус алып, ишче да катырак иттереп таларга әзерләнәләр дуслар. Менә шуңа күрә бу ялган сайлауларның нәтиҗәсе менә шундый хәлгә китерергә мөмкин. Нәрсә эшләргә соң? Бу сайлаулар ничек котылырга бу кабаладан? Беренче юлы сайлауга барып, үзегезнең элек куя торган подписыгызны куймыйча, анда инициалларыгызны гына язасыз. Подпис булмый ул. Если сезгә инде каршы килсәләр, минем подписым шундый дип тик торасыз. И бюллетеньне аласыз да, аны 2гәме, анда 3гәме, 4гәме җыртасыз да, тотып атасыз. Аннан соң бюллетеньдә үзегезнең нигезне язырга можете. Мин референдумга каршы дип җыртып нитеп атмыйча, просто сызасыз да булай крестик белән. Мин референдумга каршы. Мин Советлар Союзы гражданы дип язып куясыз да ыргытасыз. Төрле юллар тәкъдим иттеләр инде Советлар Союзы гражданнары. Аннан соң тәкъдим итәбез инде менә шундый юл. Сез теге безнең исем фамилияләрен яза торган теге зур дәфтәргә, аларны аңа сезгә кул куярга дип аны бирәләр, ручка тоттыралар кулыгызга. Менә шунда инде теге кул куя торган графага язасыз. Мин референдумга каршы и фамилиягызны инициал белән куясыз. Ни в коем случае анда нигезне куймагыз. Подписыгызны, сезнең подписларны җыеп алып электронный формада алар кулланалар инде. Сез копиясын, сезнең подписларның копиясын кулланалар. Менә шуңа күрә сайлауга бармаган кешеләр үзләренең подписларын добровольно передавать итәләр. Менә шуңа таныш-белешләрегезгә әйтегез. Сайлауга барсыннар, менә шушындый тәртип белән, менә һәр мин дәли сөйләп китәм инде. Значит, подписы графасында мин референдумга каршы и фамилия инициалы язасыз. Беренче способ бу. Беренче түгел, өченчесе инде бу җыртып и сызып, и менә шунда язасыз графасына. Аннан соң тагын 4нче способ сезнең протестовать итүегез. Полностью кызыл ручка алып барасыз үзегез белән кызыл пастала. И аларның графасын менә сезнең нигез, данныйларыгыз язылган полностью менә шул кызыл паста белән сызасыз, менә бер сызык белән озакка хәтле. И теге подпис графасында мин каршы дип язасыз дагын, и фамилиягызны язасыз инициал белән. Подписыгызны куймагыз. Нигә подпис куймыйсыз дисә, әйтегез, мин ничек телим шулай куям, бу минем подпис дип әйтегез. Всё, менә шундый җавап бирегез сезгә. Бу минем подпис. И бюллетеньгызны аласыз дагын, бирсәләр, бирмәсәләр, и чыгып китәсез. Значит, менә шундый адымнар ясасагыз, сез үзегезнең бурычыгызны дәүләт алдында үтәдегез дигән сүз.
Менә 28 ел буе аларга удалось безне ялганлап, төрле юллар белән ялганлап, безнең байлыкларыбызны уңга сулга таратырга. Менә шуңа күрә иртәгә бик әһәмиятле дата. Менә шундый адым ясарга тиешсез сез һәрберегез. Бармау котылу чарасы түгел. Моны аңладык инде, исбатланды бу. Сайлауларга соңгы вакытта йөрми башладылар. Сайлауларга анда 20%, 18% кешеләр генә йөрде. Менә шул бармауның нәтиҗәсе, менә шундый куркыныч. Менә шуңа күрә үзегезнең таныш белешләрегезгә бу роликны җибәрегез, минем обращениены, минем мөрәҗәгатьне. И барып менә шулай иттереп кайтсыннар. Менә бу нирәк, мәгънәлерәк була, и ни була, нәтиҗәсе була. Бармау белән баруның аермасы менә шунда, дуслар. Менә шуңа күрә сезгә кыскача мөрәҗәгать итәргә уйладым. Таныш белешләрегезгә, Татарстандагы и бүтән җирдәге татарча аңлаучы кешеләргә зинһар өчен бу роликны җиткерегез. Иртәгесе көнгә алар әзер булырга тиешләр. Үзләрен ничек тотарга тиешләр алар бу сайлау турында. Бу бик әһәмиятле чара. Сезнең менә шундый адымнарыгыз, дуслар. Шуның белән мин үземнең чыгышымны төгәллим. Ышанып калабыз, сез шушы адымнарны эшләрсез дип, и ярдәм итәрсез үзебезнең туган илебезне торгызу өстендә. Бу сезнең бик олы ярдәм булачак. Советлар Союзын торгызу өстендә. Шушы адымны үтәүчеләргә без бик рәхмәтле булырбыз. Бергәләп илебезне торгызырга кирәк. Менә шуңа күрә сайлауларга барыгыз. Менә шундый адымнар белән эшләгез бу сайлауны ничек үткәрергә икәнен дусларыгызга тоже аңлатыгыз. Исән сау булып торыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.